Бикбаев Исхак Ибрагим улын 60 яшьлек юбилейлы туган көне белән чын күңелдән кодасы Рафаил Сабирович, кодагые Наиля Сабировна, Насыровлар гаиләсе, Ришат Фатихович, Гөлнара Рафаиловна, балалары Гөлназ һәм Риналь котлап иң җылы теләкләрен Талияти шәһәренә юлдылар. Кабат-кабат уйланып, кеше гомерләренең тормыш китапларын тирән эчтәлекле әсәр сыман укып киләм. Берәүләргә бихисап бәхет биләргә, кайберәүләргә сынаулар аркылы аша үтеп булса да, тирән эзле гомер юллары узарга язган. Менә инде безнең якын кешебез дә тузган бер тый кадәр пычрак та куна алмаслык матур юллар үткән. Тәгәрәгән тормыш сукмагы бүген аны 60-ына алып килде. Кадерле Исхак кодабыз, бүген сиңа 60 яшь тула. Ни соң ул 60 яшь? Ул инде яшьлек түгел, ләкин әлегә ул картлык та булмый. Нәтиҗәсе 60 яшь ул картлыкның иң яшь чагы. 60 яшеңә җиткәч тә, тирә-ягыңа карап үзеңнең тормышыңа, үткән юлларыңа бәя бирә аласың. Артта инде җитәрлек авырлыклар, шатлыклы мизгелләр, онытылмаслык вакыйгалар калган. Шул вакытта синең алдада әле максатларың күп. Шуңа күрә без беренчедән әлеге максатларыңа ирешерлек көч-хәл, исәнлек телибез. Гаиләңдә гел тынычлык булсын, якыннарың бары шатландырып, сөендереп торсыннар. Ә без сезне гел кунакка көтеп калабыз. 60-ка җиткән чагында атланыграк адымны. Алда бирсен Раббым сиңа бары бәхет, шатлыкны. Уфтанырга ашыкма син чыгам пенсиягә диеп. Каршыла син юбилейны бары елмаеп, көлеп, белеп яшә. Кодаларың яши сине хөрмәтләп, якыннарың торсын иде сине һәр чак кадерләп. Юк синдәйләр эш сөючән, тормыш җанлы иратлар. Безнең кодабыз алтын дип сирәк кеше кабатлар. Без бәхетле, синнән уңдык, бүген бәйрәм итәбез. Бары синең хөрмәтеңә матур җырлар бирәбез. Хөрмәтле Исхак Ибрагимович, кодаларыгыз юллаган теләккә шатланып, без дә кушылабыз. Әлеге җыр юбилейыгызны тагын да матурайтыр дип өметләнеп калабыз. Туган көнең белән котлыймын, йолдыз басты күк йөзен. Безнең дуслык гомерлек булсын, шуңа килдем мине бүген. Котлыйм сине, йөзләреңнән нур сибелсен, синең тормышларың чәчәкләргә мәңге күмелсен. Котлыйм сине, йөзләреңнән нур сибелсен, синең тормышларың чәчәкләргә мәңге күмелсен. Без барыбыз шат кына бүген, сине котлап туймыйбыз. Якты киләчәк сәламәтлек, телли армыйбыз. Котлыйм сине, йөзләреңнән нур сибелсен, синең тормышларың чәчәкләргә мәңге күмелсен. Котлыйм сине, йөзләреңнән нур сибелсен, синең тормышларың чәчәкләргә мәңге күмелсен. Бәхетле яшә син дускаем, юлларың булсын туры. Безнең дуслык гомер буена һәр вакыт калсын тугры. Котлыйм сине, йөзләреңнән нур сибелсен, синең тормышларың чәчәкләргә мәңге күмелсен. Котлыйм сине, йөзләреңнән нур сибелсен, синең тормышларың чәчәкләргә мәңге күмелсен. Чәчәкләргә мәңге күмелсен. Котлыйм сине, йөзләреңнән нур сибелсен, синең тормышларың чәчәкләргә мәңге күмелсен. Котлыйм сине, йөзләреңнән нур сибелсен, синең тормышларың чәчәкләргә